Жәмәгать транспортында QR-кодтан башқа йөрү тыйылды. Метрода, трамвай, троллейбуста, автобусларда кондукторларга һәм тикшерүчеләргә тиешле сертификатны күрсәтү мәҗбүри. Яңа катыгый шикләү чаралары республикада катлаулы эпидемиологик хәлгә бәйле. Хәзер кондукторларның да, полиция хезмәткәрләренең дә эшләре катлауланды. Ә пассажирлар таләпләрне тиешенчә үтиме соң? Рейдка безнең иҗат төркеме дә чыкты. Иртән барысы да эшкә ашыга. Автобусларга кергәндә чират барлыкка килгән. Не торопитесь. Кондуктор һәр пассажирның QR-кодын тикшерә. Татарстанда яңа шикләү чаралары гамәлгә керде. Прививка ясату турында яки вакцинация тыелган документтан башка җәмәгать транспортында йөрергә ярамый. Если проверяющий сотрудник полиции или Роспотребнадзора Әгәр тикшерүче полиция хезмәткәре җәмәгать транспортында пассажирда QR-код булмавын яки ялган документ булуын ачыкласа, пассажирга 30 мең сумга кадәр штраф салына. Пассажирлар йөртүче 500 мең сумга кадәр штраф түләргә тиеш. Моны һәр кайсыбыз аңласын иде. Кагыйдәләрне бозуларны рейдлар барышында ачыклыйлар. Транспорт комитеты хезмәткәрләре рейдларны даими үткәрә. Арада беренче прививка сатучылар күп. У вас QR-код самой есть? А как же? Я вообще на работу еду. 89-нчы маршрут автобусында инспекторлар бик кирәк булып чыкты. Кондуктор иртәнге сәгать 7-гә инде 10 пассажирны төшереп калдырган. Моның белән килешмичә, тавыш күтәрүчеләрдә юк түгел. Бер пассажир QR-кодын күрсәтүдән баш тартты. Кагыйдә буенча, кондуктор хокук бозучыны автобустан чыгару өчен полиция хезмәткәрләрен чакыртырга тиеш. Мондый хәлләр транспортчылар эшен катлауландырды. Шулай итеп, җәмәгать транспортында QR-кодларсыз йөрергә тырышучыларга таләпләр катгыланды. Закон бозучылар штрафка тартыла. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.